Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыгы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Оның жырларында мәхәббәт, көч, үзенчәлекле сихри матурлык бар. Әйтерсеңле, җаны шигырь, күңеле тирән моңаның. Ул тәмле, назлы итеп җырлавы белән күңелләрне иркәли. Сүзем татар эстрадасының иң шибәр, иң талантлы җырчыларының берсе Эльмира Нәгыймова турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез, Эльмира, хуш килдегез. Шундый матур мине каршыладыгыз, рәхмәт. Ничек бар шулай? Сезне бүген студиябызда күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт, чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безгә шалтырата аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә әлбәттә инде шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8-800-532-55. Эльмира, инде әңгәмә безгә күчкәнче, башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта һәм бай иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Эльмира Нәгыймова, татар эстрадасының популяр җырчысы. Эльмира Менделеевск районы кызы. Казанның музыка көллиятын тәмамлаган. Җырчыны күпләр үзенчәлекле тавышы, башкару манерасы, үзенә генә хас мелизмнары аша яратты. Бүген исә Эльмираның карьерасы көннән-көн югарыга үрмәли. Ярат димим, сөям сине, парбалдаклар кебек хит җырлары яңаларына, соңгы бию, җаным кебекләренә алмаша тора. Эльмира Нәгыймованы тагын композитор, автор башкаручы буларак та беләбез. Бүгенге көндә аның 100дән артык иҗат иткән җыры бар. Менә шундай талантлы шәхес бездә бүген кунакта. Менә Эльмира, мин үзем дә сезнең иҗатыгызны күзәтеп барам һәм шуңа игътибар иттем. Ничектер инде соңгы елларда, бигрәк тә инде соңгы айларда иҗатыгыз тагын да гөрләп бара кебек. Ничектер иҗат дәртегез ташып тора сыман. Сез инде берсеннән-берсе матур җырлар да иҗат итәсез. Аларга клиплар да төшерәсез һәм әйтергә кирәк, һәрберсе хит дәрәҗәсендә. Менә ничек тамашачы белән уртак телне табасыз? Шул хакта сөйләп үтсәгез иде. Соңгы ел дидегез дөрес, чөнки соңгы вакыйгалардан халык белә инде аны һәм кабаттан сөйләп тормыйм. Шуннан да тормышымда бик зур үзгәрешләр булды. Минем җилкәмә инде бик зур җаваплык төште һәм инде әлбәттә эшләмичә нишлисең инде? Алга гына алга атлап барасың, җырлар, ул тамашачы өчен, ул минем яраткан эшем беренчедән. Мин садиктан бирле җырлыйм. Яраткан эшем белән шөгыльләнүемә бик шатмын һәм инде әлбәттә бик үземнең сольный карьерамны башладым итә бит моңарчы. Әйе, шул. Дуэтлы, парлы концертлар иде. Хәзер инде үзем генә шуңа күрә алга җырлар, клиплар һәм бу елны алай берсә тагын гастрольный үземнең турыма чыгам. Алла берсе. Менә шуннан да Эльмира, сез халык телендә. Сезне инде еш кына төрле тапшыруларга да чакыралар. Шул ук вакытта инде милли сәхнәбездә дә сезнең исемегез гел яңгырап тора. Менә ничек популяр булырга? Һәм тагын бер мәсьәлә бар, менә шул популярлыкны ничек сакларга? Алла, мин хәзер вообще халык телендә. Мине шундый яраталар. Особенно апалар, әбиләр. Ничек дип инде? Алла сакласын, минем кебек эшләргә кирәк түгел инде теге сөйләп тормыйм инде нәрсә икән. Пиарда бик кирәк җырчы өчен әлбәттә инде бераз сүрелә барсаң, әлбәттә инде уйлый башлыйсың, тәк. Учакка утын истәп җибәрергә кирәкме? Әлбәттә, нәрсә уйлап чыгарырга микән инде. Ну, пиар ул теге бик начар булырга тиеш түгел, ул теге матур гына, мәсәлән, безнең бер пиар булып алды, миңа имеш предложение ясадылар, ул пиар булды. Шулай итеп, шундый матур пиарлар ясарга була. Инде моңа предложение кадәр анда пиар булмады, ул минем тормыштагы хәл булды инде, шуннан да шуңа күрә андый пиарлар эшләргә язмасын инде бу башка. Менә шулай да пиар дигәндә ничек алтын урталыкны табарга? Алтынмы? Кем белгән инде аны? Бер карасаң, халыкка
гел яхшы булу тоже бик ошамый. Аларга гел менә бер нәрсә булды икән, о, статистика күтәрелә менә. Ниндидер сүз чыгарырга Гел кирәк, менә әйме? гел матур гына булса, анда гел матур гыйлә, анда мәсәлән шулай гына теге ничектер кызык түгелсең кешегә, белмим, менә 15 ел сәхнәдә менә соңгы ел гына кызыкмый халык. Моңарча 14 ел бик кызык түгел идем. Ondan соң менә бер интервьюгызда шундый сүзләрегез дә бар. Моңа кадәр минем концертларыма зал тутырып килмиләр иде. Менә хәзер инде чыннан да алга китеш сизелә дип әйткәнсез. Үзем дә шаккатым, ничек шулай менә. Шулай. Чыннан да соңгы икенче ел инде менә хәзер. Аллага шөкер. Концертларыма халык үзе килә. Билетлар нитеп йөрмим, алыгыз инде зинһар дип. Алга таба тагын да гөрлебрәк барсын эшләрегез. Амин, шулай булсын. Илмир, менә әйтеп үттек бит инде, чыннан да соңгы елларда бик актив иҗат итә башладыгыз. Менә соңгы вакытта гына инде эш җырыгыз дөнья күрде. Ялгышмасам, шымыртлар, бәхетле кәләш, һәм топ җырлары тиздән дөнья күрер дип көтелә. Мин күзәтеп барам. Аннан соң бит әле менә җыр чыгарганда, халык күңеленә үтеп керсен өчен әлбәттә инде анда бар җылылыкны да салырга кирәк, энергияны да шунда салырга кирәк. Менә гадәттә җырлар өстендә ничек эшлисез? Ничек тулыланасыз? Башкаручы беренчедән инде 100гә якын үземнең язган җырларым бар. Мин күбрәк көйләр язам инде, сүзләрен язгаламыйм. Ки шуннан да үзем язган җырлар ничектер халык күңеленә керә. Ә менә башка артистлардан, башка композиторлардан алган җырлар, алар ничектер барыбер читтә калалар. Белмим, нинди ни бардыр анда, сихерлекме дип ничек әйтәләр инде. Сихри көче бар, чөнки үзем язган җырлар шуннан да халык күңеленә керә. Менә белмим, эштән инде ничектер бөтен күңелемне биреп, бөтен йөрәк аша чыккан җырларым булгангадыр инде. Аннан соң менә үзем язган җырлар дигәннән, менә кайсы очракларда башка композиторларга мөрәҗәгать итәсез? Үзем язган җырлар. Башка композиторлар, юк, алар миңа җибәреп торалар җырларны. Әгәр дә миңа менә күңелемә хуш килә икән, мин аны алам. Шулай. Үзем язган җырларны башка артистларга да бирәм. Кай вакыт бирәсе килми инде менә, конечно. Аннан соң әле шундый бер мәкаләгә тапылган идем. Менә сез анда да шулай дип әйтәсез. Матур көй туса, минем аны башка артистларга бирәсем килми дигәнсез, әйме? Бишәт иткәч бирәм инде шуңа күрә. Нишләмәк кирәк, әйме? Һәм хит була менә мәсәлән. Мәсәлән, менә Марат Яруллинга минем сырым дигән җырны язып бирдем. Бирәсе килмиде, конечно, но бирдем инде. Шуннан да сезнең башкаруда да миңа калса бик матур яңгырар иде. Менә Илмира сезне бүлдерәм, безгә шалтырату бар икән, әйдәгез тыңлыйк. Хәерле көннәр, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез, хәерле көн. Минем Илмирга соравым бар иде. Илмира, мин сезнең иҗатыгызны күзәтеп барам. Җырларыгызны шундый яратам, сез шундый бик матур итеп җырлар башкарасыз. Әйтегез әле, Илмира, минем шундый соравым бар иде. Сез Марат Яруллин белән җырлар тагын яздырырга уйлыйсызмы? Сез шундый матур дуэтлар башкарасыз аның белән. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт соравыгыз өчен, сау булашабыз. Бу инде иң актуаль сорауларның берседер, әйме? Безнең теләк бары яздырырга тагын бер җыр. Әмма ләкин без теге соңгы бию дигән җыр кебек тагын да шушы җырда матурак җыр тусагына яздырырга булдык. Менә әле андый җыр очрамады. Менә шундый фикергә килдек, әгәр дә соңгы бию дигән җырдан тагын да матуррак хит берәр килеп чыкса, без аны Алла берсе яздырачакбыз. Менә соңгы бию дигәннән, белүмчә инде ул башта Марат Яруллин өчен язылган бугай. Юкмы? Димәк, минем сырым белән бу тимәме? Һәм сез әлеге җырга бик матур клип та төшердегез. Әйдәгез шушы урында беленеп, әлеге клипны да карап үтик әле. Игътибар экранга. Шуннан да искиткеч җыр һәм клипы да нинди бит аның. Рәхмәт. Бу җыр 5 минут эчендә язылган җыр. Минем көем инде Марат миңа шигырь җибәрде. Һәм күңел
хәле тенә шундый туры килде, чөнки менә соңгы вакыйгалардан соң ничектер утырып, менә ничектер килде дә көй башыма һәм 5 минут эчендә бу көйне яздым һәм аңа җибәрдем. Ул инде әлбәттә аранжировкаларга тиз арада килеп чыкты бу җырны, шундый тиз. Һәм бер дә уйламаган идем шундый рейтинг улы җыр булыр дип. Аны хәтта урыслар тыңлыйлар бит, бик күп. Онан соң менә шуннан да Прослушивание. күңел җылысын салган җырлар алар бит инде аерылып тора. Сизелә, энергетикадыр ул, барыбер энергетика. Башка. Онан соң минем шундый бер җырыгызга тукталып үтәсем килә, ул инде әтиләр турында. Әткәемнең бәләкәй кызы дип атала. Менә әлеге җырны тыңлаган саен ничектер күзләрдән яшьләр ага дип әйтимме соң инде, әйе. Менә ничек уйлыйсыз, нинди җырлар халык күңеленә аеруча да якын килә икән? Ниндидер шундый күзәтү алып барасызмы? Белмим, ничек әйтергә дә, чөнки төрле җырлар төрлечә. Менә минем каралы күзмәне шулай уйламаган идем мин. Шундый теге рейтингка дәгер дип. Бер концертта Буада концерт куйганда, гримеркада язган җыр шулай утырдым да. Илһам килде Илһам дәйме? килде дә яздым да. Һәм мәрхүм Шәфәгать абый Салихов, баянист, әле исән иде. Аның янына килеп, мен Шәфәгать абый тыңлап кара әле. Хит була, яздыр диде дә. Китеп тә барды ул һәм җыр чыкты. Менә ничектер менә шулай булды һәм аның сүзе дөрес булды. Менә кара әле күзем, позитивный җырлар әлбәттә, әти-әнигә багышланган җырлар, моңлы җырлар. Анда менә ниндидер күңелгә керә торган шундый моң булырга тиеш җырда. Ул хәтта менә җырчы моңлы җырламаска да мөмкин, әмма ләкин ничектер бары менә костаннары китә менә тыңлаганда. Шуңа күрә белмим мин нәрсәдән зависит тору җырның ничек кергән халыкка. Менә сезнең репертуарыгызда бар бит инде салмак җырларда, тиз башкарыла торган җырларда. Менә үзегезгә кайсылары якын? Үземә соңгы бию миңа бик яратып. Димәк, салмак җырлары. Әйе, салмак җыр. Шулай ук әткән бәләкәй кызым бик яратып җырлыйм. Кара әле күземә. Гомумән бөтенесен дә яратам. Иң-иңнәре хәзер җаным дигән җыр миңа үземә. Ниндидер ул менә шундый легкий дип әйтимме соң шундый. Алай, танымыйм инде бөтенесен дә. Берсен дә аерып әйтеп булмый, шулай бит. Аннан соң менә һәрбер җылыгызда чыннан да күңел кайтавызы сизелә. Менә үзегезне нинди җырга тиңләр идегез? Үземне җаным җырына тиңләр. Әйе, мәхәббәт белән шундый. Шундый язлы, назлы җырлар белән, әйме? Мин үзем бик назлы кеше вообще. Менә чыннан да дуэтларыгыз турында да сөйләшә башладык. Инде менә бу юнәлешне дә дәвам итеп китсәк, чыннан да сезнең яңа дуэтларыгыз да барлыкка килә башлады бит инде. Марат Яруллиннан да кала. Менә гадәттә дуэт өчен җырчылар үзләре сезгә мөрәҗәгать итәләрме? Әллә инде үзегез теләк белдереп аларга әйдәле, менә шушы җырны башкарып карыйк әле дип чыгасыз? Маратка килгәндә Марат үзе миңа килде, әйдә яздырыйк әле дуэт дип. Илдус Садыков белән шулай ук мөрәҗәгать иткәнем юк берсенә дә. Үзләре киләләр. Аннан соң миңа калса искә алып үтсәк бик әйбәт булыр. Иң популяр җырларыгыз сезнең шулай ук Илмира Сөләйманова белән башкарылды бит. Менә бу дуэт ничек барлыкка килде? Без аның белән бик якын дуслар идек. Һәм бер елны без аның белән гомумән апа-сеңел программасын барлап, гастрольный турга йөреп чыгып, бик яхшы концертлар куеп йөридек. Безнең бөтен җирдә аншлаг иде. Әмма ләкин анда инде әлбәттә арага керүчеләр булды. Аның иптәш кызы араны бозып, ул безнең концертларыбыз тукталды. Һәм менә шуннан соң без инде теге бик алай якын аралашмадык. Әмма ләкин безне бөтен халык апа-сеңел дип уйладылар һәм без ничектер оправдываться да итмидек, шулай диген дип әйтәдер ул миңа, Эльмира шулай диген. Без апа-сеңел, троюрод. Нигә доказывать итәргә? Син миңа сеңлем кебек дип шуңа әйттереп, без шулай пиар ход булды. Бөтен халык безне уйлыйдыр, без туганнар дип. Менә шулай. Хәзер бер сүзсез урынны җмакта булсын. Чөнки бик авыр югалту, бик зур югалту. Алла сакласын. Һәм җырлары яшәсен иде, шулай бит. Яшәсен һәм менә уйлап та куям әле берәр матур җырын алып, яңа сулыш иргә. Яңа сулыш, әлбәттә аның җырлары бөтенесе дә матур, бөтенесе дә моңлы. Алар алай калырга тиеш түгел, беренче менә берәр җырын алып, Алла бирсә. Әйе, алла бирсә халыкка тагын бер тапкыр чыгарырга кирәк. Киләчәккә димәк шундый матур планнарыгыз бар икән. Әле концертларында куябыз без аның.
октябрьда, Шалыда, Казанда аның хөрмәтенә багышлап, рухына багышлап. Көтіп қалабыз, Алла берсе. Менә Илмира сезнең иҗатыгызга әйләнеп кайтсак, инде әйтеп үттегез, 15 ел сәхнәдә дип. Менә шушы вакыт эчендә эстрадабызда нинди үзгәрешләр сиздегез? Заманча җырлар чыга башлады. Берничә ступень өскә. Шуннан да элек нинди эстрада иде, хәзер бик аерылам. Чөнки һәрбер яңа килгән җырчы, алар инде бик бармак белән санарлык шул. Менә Марат кына дип алыйк, Марат Яруллин бик зур үзгәреш кертте. Татар эстрадасына ул башка төрле. Шуңа күрә анардан бераз үрнәк алып, мин дә артына калышмыйм. Шуннан да ничек бар шулай дим. Миңа калса, ул күбрәк яшьләрне тартты, татар телен, татар җырларын тыңларга. Чөнки хәзер безнең яшьләр бит татар җырларын бик тыңламыйлар. Менә миңа килгәндә минем дә күбрәк хәзер яшьләр тыңлый башлады. Элек менә зур поколение иде, хәзер шулай ук яшьләр тартыла башлады. Миңа калса, без бик зур эш эшлибез ул яшьләргә үзебезнең татар телен саклау эше һәм инде татар моңын саклыйбыз. Аннан соң менә шуңа да игътибар иттем. Хәзер инде сез чыгышларыгызны биюләр белән дә бизи башладыгыз, Мин вообще селкенми торган кеше, мин дә селкенә башладым. Никогда не говори никогда. Гомергә менә гел басып кына торадыр, мин шундый акыллы, әдәпле дип. Хәзер биедә башладым. Менә ничек биреләсең әлеге элементларды бәйтик? Башта бик авыр иде, хәзер более-менее. Үземнең менә теге ничектер сәхнәдә җырларымда җырга кирип китәсе килә менә. Булай гына басып түгел, менә кирип китәсең биегәндә. Җырны ничек әйтәсең әле? Ничек әйтәләр? Чувствуешь. Хәзер инде тагын да тыйбрак хәрәкәтләнә башладыгыз, әйме? Хәзер яңа сезонга әзерләнәбез, анда вообще хәзер. Селкенәбез, Алла бирсен. Менә бит тамашачыларыбызны нинди яңалыклар көтә? Яңа образлар хәзер. Мин гомумән үземне саныйм хәзер башка Эльмира дип. Эльмира Нагыймова менә 10 ел элек һәм хәзерге Эльмира Нагыймова ул ике төрле кеше. Чөнки мин чыннан да соңгы вакыйгалардан соң бик үзгәрдем. Вообще ничек дип әйтим инде менә акыл керә бит инде яшь барган сайын, әле миңа 30 яшь кенә булса да, 31 инде ярар. Ничектер тормышка карата бик зур карашым үзгәрде. Ул теге кеше сүзенә карамаска, игътибар итмәскә, чөнки кеше сүзе кеше үтерә диләр. Алла сакласын. Элек мин бик мнительный идем, бик кеше сүзенә карый идем, җылый идем, нәрсә әйтерләр, аңларлар микән? Хәзерме? Алга ошамый икән, карамагыз. Минекеләр бары күбрәк, мине яратучылар бары күбрәк. Шуңа күрә үземнең мине ярата торган тамашачы өчен мин Алла бирсә тырышачакмын һәм җырларымны язачакмын алар өчен. Алла бирсә. Бу инде безнең тамашачыларыбыз өчен дә шундый бер девиз буларак яңгырады, киңәш буларак шулай бит. Бер кая карамаска үзеңне яратырга кирәк. Иң мөһиме, беренче урында үзең булырга тиеш, икенче урында ул ир, соңыннан гына балалар. Шуңа күрә үзеңне яратмасаң, берсе дә яратмый. Ул факт. Һәм йөрәкне тыңларга кирәк, шулай бит. Күңелне тыңларга кирәк, йөрәкне. Менә Илмира шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Менә тапшыруыбызның исеме мәдәни агарту. Ничек уйлыйсыз? Менә мәдәниятебез гомумән алганда нинди булырга тиеш? Бу инде фәлсәфирәк сорау, тик шулай да. Мәдәниятебез җылы булырга тиеш, моңлы булырга тиеш, һәм инде әлбәттә позитив кына алып барырга тиеш. Безнең халкыбызга гел позитив эмоциялар бирергә тиеш мәдәният. Шуннан да инде без Алла бирсә җырчылар тырышырбыз. Бар җыр-моңнарыбыз белән куячакбыз. Күңелләрегезне сөендерергә. Бәлки җырлап та үтәрсез. Әйдәгез, каралы күземә. Әйдәгез. Менә монда җырларгам. Тамашачыларыбызга карап. Бар сандугачлар таллыкта сайрыйлар безгә карап. Бар сандугачлар шикелле бездә җырлыйбыз паралап. Бар сандугачлар шикелле бездә җырлыйбыз паралап. Каралы күземә, миндә карыйм күзеңә. Анда сөй бар икәнен син аңларсың үзеңдә. Каралы күземә, миндә карыйм күзеңә. Анда сөй бар икәнен син аңларсың үзеңдә. Син аңларсың үзеңдә.
Рахмет. Бик зур рәхмәт сезгә. Чыннан да искиткеч бүләк булды миңа калса безнең тамашачыларыбыз өчен. Һәм әлбәттә инде бүген безнең студиябезгә килгәнегез өчен һәм шундый рәхәт атмосфера бүләк иткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм аннан соң сез миндә шундый хисләр уяттыгыз. Сез шундый нәзакәтле, шундый нечкә. Менә ничектер сезне белер савыт белән чагыштырасы килә, үзегезне дә һәм шул ук вакытта тавышыгызны да. Алга таба да сезгә зурдан зур уңышлар телибез. Рәхмәт чакыравыз. Иҗатыгыз бары тик канәгатьлек кенә китерсен. Рәхмәт. Сау булашабыз, киләчәктә дә көтеп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, төгәл бер атнадан очрашырбыз. Безнең белән булыгыз.